Алушысы табылганга кыш тоткандай сөйенеп, авылдагы үйне саттык, Аллага шөкер диеп. Әби бабайны җирләүгә узар-узмас бер атна, нәселебез күрке нигез күчте башка кулларга. Саттык йортны җиңел генә, уйлап тормыйча артык. Зур эш эшләгән кешедәй таш калага юл тоттык. Аякка сарылып калды шүгәләп йөргән ширәм. Син дә кайтмаска китәсең, дип шаулады карт имән. Элнеп калды сарайда бабайның шалгылары, хуш ис бер көй, сандык тулы әбинең сабыннары. Затып калды йыламсырап, яшьлекләр узган келәт. Күзне йомсам, торасыман бабам тәмәке күрәп. Самавырга чыра телә, ак яулыклы әбием, ыңгырашкан сыман булды, йозак элгәч нигезем. Затып калды моңсугына, бабай ясаган капка, әйтте сыман, син энекәш, калдырма безне ятка. Бабаңнар салган нигез бу, атаң тәгәрәп үскән, кайгысын да, шатлыгын да тигез күтәргән, түзгән. Әнкәң төшкән килен булып, басып ак мендәрләргә. Сагынып кайда кайтырсың син, зарларыңны сөйләргә. Төшкә керә, көн дә нигез, шәһәрдән эзләп табып. Кем байыган әле җирдә, туган нигезен сатып.